Гүзәл Шараповага 3-нче баласын тапкач ана капиталы бирелә. Берникадәр өлешен файдалангач, исәп-хисап счетында акчасы калган була. Капиталның 20 мең сумын алырга мөмкин дигән яңалыкны ишеткәч, ул пенсия фонды идарәсенә мөрәҗәгать итә. Воспользовалась материнским капиталом на покупку жилья. Ана капиталын фатир алуга файдаландык. Сертификатта 10 мең сумлап акча калган иде. Масса күләм мәгълүмат чараларыннан әлеге акчаны алырга була дип ишеттем. Пенсия фонды идарәсенә килгәч миңа нинди документлар кирәклеген аңлатып бирделәр. И пришла воспользоваться этими деньгами. Бер тапкыр бирелә торган әлеге акча сертификатны 2015 елның 31 декабренә кадәр алган гаиләләргә бирелә. Әгәр дә ана капиталының күп өлеше файдаланып, анда 20 мең сум яки оннан да азрак акча калган икән, гариза язган көнгә калган акча тулысынча түләнеп бетә. Гаризалар 2016 елның 31 мартына кадәр кабул ителә. Моның өчен үзе белән паспорт, СНИЛС, сертификат һәм банкта ачылган счетны алып килергә кирәк. Россия Федерациясе территориясендә яшәүче ана капиталына сертификат булган гражданнар сертификатның алынуына күпме вакыт узуына карамастан да гариза бирергә хокуклы. Гаризалар 5 майдан кабул ителә башлый. Бер тапкыр бирелә торган әлеге акчаны гаилә төрле ихтыяҗларда файдалана ала.